Harika bu bizning simbol, tatar xalqining simboli deb ayttirga deb bo'lamini tatar xalqi. Ornamentlar bilan bitirgandek motor. Shunga ko'ra o'zi aytasiz endi. Shunga ko'ra o'zimiz aytam. Harika. Где там обойти? Мне красиво. Тогда яра. Именно традиционный татарларный материал, как войлык, кожа, именно шул материаллар белән татарлар бик күп эшләнгән. И именно түбәтәй, кожаный түбәтәй аналыклар бүгенге көнгә юк. Ни өчен Шәймиевнең рәсеме, Миннихановның түгел? Шәймиевнең уникаль булды, чөнки мин тимер булгачтан, феррум ул химик элемент һәм латин телендә шулай тәрҗемә ителә, шундый идея барлыкка килде. Менә хәзер бит күпләр Путинның рәсемен төшкән футболкалар кияләр. Бу бер альтернатив була аламы аңа? Әйтергә була, бәлки Шәймиевне Митермаровны хөрмәткән кешеләр моны рәхләм киялар. Рөстәм абыйның исемендә әгәр дә химик элемент булса, аның да футболкасын ясар идек. Бәлки алга таба бренди идея булса, ясарга ниятебез бар. Давайте немножко снимем мастер. Размандаваны? Эй, وأولئك أصحاب النار. Бик тәмле календарь була 2017 годка. Монда бәлеш төшерелгән. Татар азусы да бар безнең һәм токмач ашы да татар ашлары кергән. Ничә сум тора бер календарь? Бер календарь 500 сум була. Ничә тираж белән бастырдыгыз? 1000 тираж. Күпмесе улыгызда калды, күпмесе сатылды? Сатылды. Бу әлегә чыккан календарь сатылды 100 штук. Калганы инде хәзер сатабыз инде. Бетәр дип уйлыйсызмы? Бетә. Там где? Конечно.